Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Эльмира Шәрифуллина. Бүгенге чыгарылышта барлык мөселман халкы изге ураза гаетен бәйрәм итте. Бүгенге көндә районыбызны яшелләндерү максатыннан йөзләгән агач утыртылды. Бүгенге көндә Үзәк сырхауханәдә ремонт эшләре бара. Нинди торышта ул? Кичә барлык мөселман халкы шул исәптән азнакайлылар районыбыз мәчетләрендә ураза гаетен бәйрәм иттеләр. Барлык мөселман халкы ураза гаетен билгеләп үтә. Азнакай районы мәчетләрендә дә иртәдән үк гает намазы укылды, вәгазьләр тыңланды. Районда барлыгы 48 мәчет эшли, шуның 5-се шәһәрдә. Иртәнге гаеттә барлыгы 2700 мөселман катнашты. Район башлыгы Марсель Шайдуллин Ак мәчеттә җыелган халык алдында чыгыш ясап, быел ураза бәйрәме Казанда фаҗига белән кайгылы рухта үтә. Тик шулай да теләкләрнең изгесен телим. Илләребез имин, күкләребез изге һәм иманлы, җаннарыбыз тыныч булсын диде. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, дуаларыбыз кабул булсын. Исән саулыкны яшәргә язсын. Сәламәтлек, уңышлар, озын гомер, рәхмәт сезгә, хөрмәтле азнакайлар, хөрмәтле дин кардәшләребез. Бердәм булыйк, матур итеп яшәргә язсын. Ураза гаете уңаеннан чәй табыны әзерләнде. Шәршәмбе көнне район җитәкчелеге Үзәк сырхауханәдә бара торган ремонт эшләре белән танышты. Билгеле булганча, районыбызның Үзәк сырхауханәсе стационарында ремонт эшләре бара. Район башлыгы Марсель Шайдуллин җитәкчеләр белән аның торышын карады. Төзү ремонт эшләре подрядчиклар тарафыннан сыйфатлы итеп башкарыла. Аны тиз арада тәмамлау өчен барлык мөмкинлекләр дә бар диде. Һәм ул ремонт эшләрен 2 айда тәмамлау бурычын куйды. Менә без яңа карап чыктык, комиссия белән бергәләп, шушы ремонт эшләрен үзебезнең стационарыбызда эш бара. Узган елны без аны башлаган идек, быел инде дәвам итәбез. Һәм шушы балалар поликлиникасында да эшләр бара. Монда да 34 миллион акча бирелде. Федераль программа буенча шушы эшләр менә бара монда. И шулай ук инде томограф помещениесе буенча карап чыктык. Анда да ремонт эшләре май ахырына тәмамланырга тиеш. Аннары инде томографны куеп, аңа лицензия алып, без инде шушы бер айда, 2 айда шушы эшләрне тәмамларга тиеш. Ремонт эшләре бик яхшы бара, подрядчиклар эшләрен алып баралар, безнең азнакай подрядчиклары бөтен җирдә качественно, яхшы итеп, сыйфатлы итеп эшне алып баралар. Күрә безгә инде шушы июль айларына шушы эшләрне тәмамларга. Биредә шулай ук компьютер томографын булдыру буенча да җитди эш алып барыла. Бүгенге көндә аны урнаштырыр өчен рәсми документ җыела. Һәм озакламый әлеге кыйммәтле аппарат җиһазы азнакайлыларга үз хезмәтен күрсәтә башлар дип көтелә. Бүген район башлыгы Марсель Шайдуллин медицина хезмәткәрләре, шәфкать туташларын һөнәри бәйрәм белән котлады. Бу хакта сюжетыбыз алдагы тапшыруда чыгачак. 12 май көнне районыбызда юл транспорт һәлакәте килеп чыкты. Әлеге аянычлы хәл турында алдагы сюжетыбызда аңлатма бирәбез. 13 мая 2021 года примерно 9 часов 45 минут произошло дорожно-транспортное происшествие на перекрестке улиц Путинова и Джалиля. По предварительным данным, водитель автомобиля Toyota Land Cruiser не уступил дорогу транспортному средству Лада Калина. В результате ДТП пострадал водитель автомашины Лада Калина, доставлен в медсанчасть города Альметьевск. Тирә-ягыбызны яшелләндерү максатыннан агач утырту акцияләре дәвам итә. Алдагы сюжетыбызны журналист Ләйсән Габдуллина ясады. Азнакай муниципаль районы Вологда шәһәре башлап җибәргән Туган як урманы һәм урманчыларның хәтер бакчасы акцияләрендә 3нче ел рәттән катнаша. Шәһәр урамнары район территориясен яшеллеккә күмү максатыннан нефтьчеләр ярдәме белән күп санлы агач үсентеләре утыртыла. Агымдагы елда да әлеге акция киң кулаш алды. Ел башыннан районыбызда 2000 гектарга якын җирдә 5 миллионлап агач утыртылды. Быел бик күп урман утырттык без. Быел гына рекордный булды. Бу инде төрле программалар аша, берсе инде иң зур программасы Татнефтьнең программасы буенча, бу лично Наиль Ульфатовичның инициативасы буенча безнең Азнакай районында урман утыртылу башланды. Инде аны менә бу инде ул 1 елда гына түгел, бер ничә елга каралган. Где-то 20 000 гектар җирдә без урман утыртырга дип сөйләштек Татнефть белән. Алар инде моның ярдәм итәренә biz быел ул эшне башладык. Быел уже менә 1600 гектар җирдә агач утырту башланды. Бу инде көз көне дәвам итәчәк, 2нче елга да дәвам итәчәк.
Икенче программа менә безнең Сад памяти деген, бу тоже международный акция. Шуның буенча менә безнең лесничество белән берлектә менә монда шушында матур итеп агачлар утыртабыз. Икенчедән, өченче акция менә тагын Вологда шәһәрендә Родной лес дигән бер оешма, как бы благотворительный акция ясаган. Ул бушка агачлар бирә. Без менә шуның культуралар бөтен үзебезнең оешмалар аркылы 8000-10 мең нәп агачлар алып кайттык. Менә шуларны утыртабыз. Менә быел инде 2000 гектарга якын җирдә агач дисәк, бөтенесе күләме 5 миллион агач утыртылды менә яз көне генә. Бу рекорд. Менә шуларның инде хәзер без өметләнәбез инде алар үсеп китерләр дип. Но күбесенә әле балар белән бергәлектә бит әле теге зур агачларда утыртабыз без. Менә ул теге якта аның белән шөгыльләнәләр, агачлар алалар, аны шәһәргә утыртабыз. Алар крупномерный дибез. Монда уже Татнефтьтән килгән спецтехника белән утыртабыз. Анда рәхмәт аерым тагын өчен Татнефтька без елда эшлибез. Бер 3-4 мең зур крупномерный агачлар утыртабыз. Но буларны инде утырту гына түгел, аларны әле сакларга, үстерергә кирәк. Су сибергә кирәк. Менә бигрәк тә менә шу зур агачларга. Менә безнең бурычыбыз инде бөтенебездә шушы катнашырга шу акцияларда һәм яңадан аларны саклап үстерергә кирәк. 12 май көнне Азнакайның Татар зираты янындагы мәйданга Мәдәният идарәсе һәм шәһәрнең мәктәп укучылары 8000гә якын агач үсентесе, кедр, пихта, юкә, имән һәм башка агачлар утырттылар. Һәр елны Азнакай мәдәният идарәсе урман акциясында катнаша. Ел сайын без инде агачлар кайтартып, Азнакай территориясына, Азнакайның тирә-ягына һәм инде кайбер авыллар территориясына агачлар утыртабыз. Бүген инде 300дән артык мәдәният хезмәткәре шушы агачны утыртырга чыкты. Бүген инде шулай ук инде мәгариф идарәсеннән дә балалар киләчәкләр агач утыртырга. Biz инде шәһәребезне яшеллеккә күмәргә телибез. Сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз шулар иде. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Имин булыгыз. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Barcha alamlarni yo'qdan bor qilgan, har doim bizlarni tarbiyalagan, ni'matlantirgan, shusha islom dinini keltirgan, islomga yuratgan, shusha Ramazon oylarini jitkirib, Ramazon oylarini g'ibodatda o'tkazishga nasib aylagan Rabbimiz subhanahu va taolaga hamd sana maqtovlarimiz bo'lsa edi. Hamda uning elchisini, payg'ambarina Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga umid turlarimizdan shiqqan salovat shariflarimiz erishsa edi. Hamda peygamberning ahli baytine, g'oilasine, sahabalarga da Allohning rahmatlari, salamlari har doim erishsaydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, hurmatli jamoat. Alloh taolo shusha g'ayitimizni, shusha kunlarimizni, kishalarimizni muborak qilsaydi. Shusha g'ayit bayrami bilan sizni tabriklayman. Alloh taolo qilgan barcha izgiliklarimizni, amal ibodatlarimizni qabullardan qilsaydi. Xato kimchiliklarimiz bo'lgan, shusha xato kimchiliklarimizni g'afo aylasin. Alloh kishi gunohlarimizni, umr bo'yina qilgan gunohlarimizni yorliqasin, g'afo aylasin, bizni rahmatidan tashlamasin. Alloh taolo shusha Ramazon oylarini bizlarga o'tkazishga nasib ayladi. Shusha Ramazon oyin endi Ramazon oyina erishishga bizga nasib ayladi. Endi Ramazon oyina erishish ulug' bir ne'mat. Nishin deganda chunki sahobalar Alloh taoladan endi oylar ilak so'ray turgan bo'lganlar, ey Robbim, shusha Ramazon oyina erishishga nasib aylasang edi deb. Hamda shusha Ramazon oyina erishgach, amal ibodatda o'tkazgach, Alloh endi qolgan oylarni, ey Robbim, shusha Ramazon oyidagi qilgan ibodatlarimizni qabullardan qilsang edi deb, xato kimchiliklarimizni g'afo aylasang edi deb duo qilganlar. Yıl bo'yina duolar bo'lganlar, ya Ramazon oyina erishirga deb, ya esa shusha Ramazonda qilingan xato kimchiliklarni g'afo aylasin, amal ibodatlarimizni qabul aylasin deb duo qilganlar. Hamda Ramazon oyina erishish ulug' bir ne'mat. Ulug' bir ne'mat. Chunki Ramazon oyida
кылынган гыйбадәтләр бөтен айда кылынмый. Калган айларда ул кадәр әҗр савап алып булмый. Ул айда кылынган таравих намазларыбыз, ул айда тоткан уразаларыбыз, ул айда биргән садакатлар, шушы ачтырган ифтарлар, оештырган ифтарлар, андагы кылган хатимнәр, андагы кылган гыйбадәтләр калган айларда юк. Һәм дә инде калган айларда ул кадәр әҗр савап та Аллаһ Тәгалә бирми. Менә шушы Рамазан айында күпме кичә бар, Кадир кичәсе, калган кичәләрдә Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирә. Шушы җәннәт капкаларын ачып куеп, җәһәннәм капкаларын ябып, вәгъдә бирә, һәр төнне күпмедер микъдар булса да кешеләрне шушы җәһәннәмнән коткарырмын дип, мусульманнарны җәһәннәмнән коткарырмын дип. Чөнки Аллаһ сакласын, мусульманнар әгәр дә олы гынаһлар кыла икән, Аллаһны тыңламыйча яши икән, итагатьсез булып яши икән, аларга да каты газап булырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, Рамазан айында үз рәхмәтенә ирештерермен, һәм дә инде шушы газаптан коткарырмын, ниндидер микъдар булса кешеләрне һәр кичә вәгъдәдә булны. Инде менә шушы улы, нигъмәтле, фазилатлы айыбыз үтеп китте. Аллаһ Тәгалә шушы гыйбадәтләребезне кабуллардан кылсын иде. Һәм дә инде менә шушы Рамазан айындагы булган умтылуны сахабаларда күрсәк, без инде Рамазан айларын гел башкача үткәрер идек. Ни өчен дигәндә, чөнки менә бер кыйсса сөйләмәй бит. Талха ибн Убайдулла дигән бер улы сахаба булган. Ул шушы ислам диненә 3 яшь егетне китергән. 3 яшь егетне ислам кабул итүгә сәбәпче булган. Һәм дә менә шушы 3 яшь егет, алар бит инде гарәпләр, кабилә яшәгәннәр, шунда яшәгәннәр, төрле авыллар булып, теге бәдәвиләр, бедуиннар булса, алар инде күчеп йөргәннәр. Һәм дә инде менә шушы башка бер кабиләдән булган 3 яшь егет исламны кабул итеп Мәдинә шәһәренә килгәннәр, Мәдинә шәһәрендә калганнар. Чөнки пәйгамбәрбез Мәдинәдә булган, улы сахабалар, инде пәйгамбәр белән беренче көнне булган сахабалар Мәдинәдә күчкәннәр, Мәдинәдә яшәгәннәр. Һәм Мәдинәгә килеп, алар инде шушы динне өйрәнергә дип, пәйгамбәрбездән аның хадисләрен өйрәнергә, аның гомерен күрергә, ничек ул яши, ничек ул ашый, ничек ул гыйбадәт кыла, аның белән бергә булырга дип Мәдинәгә күчкәннәр. Һәм бер елны берсе вафат була. Бу яшь егеттән, 3 яшь егеттән берсе вафат була. Аннан икенче елны икенчесе вафат була. Өченче елны өченчесе вафат була. Һәм дә Талха ибн Убайдулла шушы 3 яшь егетне үзенең төшендә күрә. Беренче елны вафат булган кеше түбәнрәк дәрәҗәдә була. Бу инде аларны шушындый матур җирдә күрә, дәрәҗәле күрә, ләкин беренче елны вафат булган кеше түбәнрәк дәрәҗәдә була. Астарак була. Икенче елны вафат иткән кеше, яшь егет, ул әз генә өстенрәк була. Ә инде соңгы елны вафат иткән егет, ул тагын да өстенрәк була. Бу икесеннән иң фазилатлысы була. Талха сахаба инде бу төшкә аптырап бара пәйгамбәр янына. Һәм пәйгамбәребездән сорый, сөйли үзенең шушы төшен, һәм дә әйтә, эй Аллаһның илчесе, нигә шушындый аерма бар арасында? Алар бит бер тигез исламны кабул иттеләр, бер тигез безнең белән яшәделәр, гамәл гыйбадәт кылдылар, үлеп киттеләр. Һәм пәйгамбәр әйтә, алар белән менә шушы соңгы вафат иткән кеше 2 ел Рамазанга ирешмәдеме әллә? Иреште ди. Ул Рамазанда уразаларын күбрәк тотмадымы аларга карата ди. Тотты ди. Ул кеше күбрәк сәҗдә кылып, күбрәк Коръан укып, күбрәк дуга кылып, күбрәк зикр итмәдеме әллә дип сорады һәм Талха әйтә, әйе ди. Һәм менә шушы 2-3 шушы кешеләр арасындагы аерма күк белән җир арасындагы булган аерма сыман ди. Күк белән җир арасында булган 1 ел гамәл гыйбадәт шул кадәр аерма күрсәтә. 1 ел безнең тоткан уразабыз, 1 ел эчендә кылган гыйбадәтләребез, кылган сәҗдәләребез, кылган нәфил намазларыбыз 1 ел эчендәге шул кадәр аерма күрсәтә. Шул кадәр безнең аермабызны итә. Күк белән җир арасында булган. Шуның өчен менә әгәр дә без бу елны Аллаһның рәхмәте белән Рамазанга ирештек икән, икенче елга да Аллаһ Тәгалә безгә ирешергә насыйп итсен. Икенче елда ирешеп, безнең фазилатыбыз Аллаһ бирсә, тагын да яхшырак булачак. Тагын да өстенрәк булачак. Елдан ел
ул менә шушы фазилатларыбыз Алла бирсә арта бар. Әгәр дә кеше олы гынах кылмый икән. Әгәр дә кеше олы гынахлары белән шушы әҗер савапларын бетерми икән. Чөнки кешеләр алар инде уразаларын да тота, Аллаһның рәхмәте белән намазларын да кыла. Ләкин шулай ук инде олы гынахлар эшләп тә без шушы гамәл гыйбадәтләребезне бетерәбез. Гыйбат сөйләп, без кешенең гынахларын үзебезгә алырга мөмкин. Гыйбат сөйләп, ялганлап, кешене рәнҗетеп, үпкәләтеп, без үзебезнең аларның шушы гынахларын үзебезгә алып, яисә үз әҗер савапларыбызны аларга бирергә мөмкинбез. Бер көн буена ураза тоттык, ул уразаның әҗере бетергә мөмкин нәрсә белән? Мин кешене рәнҗеттем икән, мин кешегә суктым икән, аңа начар сүз әйттем икән, ә ул үпкәләгән булса, менә шушы әҗер савап әкрен-әкрен генә кими бара. Шуның өчен без инде алган байлыгыбыз ул да бик олы байлык. Беркемдә дә андый байлык юк. Бернинди кешегә дә, менә шушы дөньяда бернинди миллиардерда да андый байлык юк. Нинди генә мотор, абруйлы шушы машиналар, өйләр, виллалар булсын, күпме генә акча булмасын кешеләрдә, ул кадәр байлыкны кеше ала алмый. Безнең сыман, мусульманнар сыман җыйган байлыкны беркем дә туплый алмый. Шуның өчен бу байлыкны сакларга кирәк. Бу байлыкны, менә үз байлыкларын кеше ничек саклый? Банкка куя. Әйбит. Байлыгын саклар өчен төрле хезмәтчеләр алалар. Төрле теге сигнализациялар куялар. Нитәләр? Байлыгын саклар өчен бүтән чаралар табалар. Бүтән сәбәпләр табалар. Әйдә без үз гамәл гыйбадәтләребезне, шушы байлыгыбызны җыйдык, әҗер савабыбызны җыйдык, ләкин аны сакламыйбыз. Әҗер савапларыбызны инде нәрсә таратабыз кешеләргә. Гыйбат белән, ялган белән, рәнҗетү белән, зина белән, эчкечелек белән шушы гамәл гыйбадәтләребезне шәшә барабыз, югалта барабыз. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безгә инде бу гамәл гыйбадәтләребезне сакларга насыйп әйләсә. Инде Рамазан ае үтеп китте, ләкин инде калган айлар бар. Аллаһның һәрбер көне ул Аллаһның көне, һәрбер ае ул Аллаһның ае. Шуның өчен инде Рамазан үтсә дә безнең гамәл гыйбадәтебез дәвам итә. Аллаһ Тәгаләгә хезмәт итү дәвам итә. Шушы кешеләргә бер-беребезгә яхшылык кылу дәвам итә. Шуның өчен менә шушы гамәл гыйбадәтебезне инде туктамыйча һәр вакыт дәвам иттерергә кирәк. Аллаһ Тәгалә Кудси хадисендә әйтә: "Иң яхшы гамәлләр ул минем фарыз кылган гамәлләрем" ди. Иң яхшы гамәлләр Рамазан аенда гына түгел, бүтән айда да, бүтән көндә дә, бүтән кичәдә дә минем фарыз кылган гамәлләр ди Аллаһ Тәгалә. Иң яхшы гамәлләр фарыз кылган. 5 вакыт фарыз намаз иң яхшы гамәлләрдән шуклана. Шушы Рамазан аенда тоткан ураза фарыз кылынган. Ул фарыз гамәл иң яхшы гамәлләрдән шуклана. Кешенең байлыгы булса, закат шулай фарыз кылынган. Ул закат бирү шулай ук иң яхшы гамәлләрдән шуклана. Әйдә Аллаһ Тәгалә әйтә, аннарысын нәфил гыйбадәтләр бара. Аннарысын нәфил гыйбадәтләр бара. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, кеше нәфилләрне кыла, миңа якыная бара ди. Ул нәфилләрен күбрәк кыла, яхшырак кыла, шул нәфилләр белән миңа якыная бара. Һәм әгәр дә ул миңа якынайса, мин аны ярата башлыйм ди. Әгәр мин бәндәмне яратсам, Аллаһ Тәгалә әйтә моны. Кудси хадисендә, әгәр дә мин бәндәмне яратсам, аның кылган нәфилләре өчен, аның кылган гыйбадәтләре өчен, аны яратсам ди, мин аның күзе кулагы булырмын ди. Аның күзе булырмын, ул күзе белән ишетер. Аның кулагы булырмын, ул кулагы белән күзе булырмын, аның белән күрер, кулагы булырмын, аның белән ишетер. Аның кулы булырмын, аның белән тотыр, гамәл кылыр. Аның аягы булырмын, ул аяк белән ул йөрер. Нәрсәне аңлата бу? Аллаһ Тәгалә әйтә, аның күзе кулы, кулагы булырмын, алар белән яхшыны гына күрер. Алар белән яхшыны гына, хәерле сүзләр генә ишетер. Шушы куллары белән яхшы гамәл гына кылыр, гыйбадәт гына кылыр. Һәм дә инде аның аягы булырмын, ул яхшы эшләргә барып, яхшы гамәл кылырга барыр. Яни бу Аллаһның тәүфигы. Менә тәүфик дибез әйбит, һәр вакыт дуала сорыйбыз. Теге хидаят, истиқамат, тәүфик дип сорыйбыз, ләкин аның мәгънәсен белмибез. Тәүфик ул Аллаһның ярдәме. Тәүфик ул Аллаһның ярдәме. Менә әгәр дә тәүфиксыз кеше икән, ул Аллаһның ярдәме белән ярдәмендә түгел. Аллаһ аны ярдәм итми. Һәм ул начар гамәлләр кыла башлый. Аллаһның тәүфигы булмаса, ул инде олы гынаһлар кыла башлый. Әгәр дә кешенең тәүфигы булса, тәүфиклы кеше булса, Аллаһ Тәгалә аңа ярдәм итсә, ул аңа шулай ук
шушы гыйбадәтләрне кылырга ярдәм итә, нәфилләрне кылырга ярдәм итә. Шуның өчен үзебезгә карарга кирәк. Менә бу елны мин күпмерәк гыйбадәт кылдым, һәм теге ел белән чагыштырырга кирәк. Әгәр дә теге елны мин күбрәк гамәл кылдым икән, бу елны әзрәк кылынды икән, инде тәүфигым кими бара. Ни өчендер Аллаһ Тәгалә тәүфигымны киметте дип, инде кайгырырга кирәк. Әгәр дә бүген мин күбрәк гамәл кылдым икән, иртәгә мин әзрәк гамәл кылсам, Аллаһ Тәгалә тәүфигымны ниндидер гынаһ өчен, ниндидер шушы начарлык өчен киметә бара димәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә менә шушы тәүфигыбызны арттырса иде, инде Аллаһ Тәгалә безне шушы гаит көнгә ирештерде. Бүген бәйрәм. Менә шушы бәйрәмдә хәтта инде ураза харам кылынды. Хәтта ураза тоту харам. Ни өчен харам? Чөнки кеше ял итәргә тиеш. Кешеләр ай буена, бер ай буена, 30 көн буена шушы уразасын тотты, Аллаһ ризалыгы өчен. Инде бүген бәйрәм дип Аллаһ Тәгалә шушы уразаны харам кылды. Бүген ураза тоту харам, кешеләр ял итәргә тиеш, кунакларга барырга тиеш, бер-берсенә бүләкләшә, ашап, эчеп, инде нәрсәгә шушы бәйрәмне үткәрергә тиешме? Һәм дә инде шушы бәйрәмне үткәреп, бер көн безгә Аллаһ Тәгалә шушы гаетне бирә, бәйрәм бирә, ләкин инде ял ул инде һәр вакыт дәвам итми. Кеше әгәр дә әз генә булса ял итә дә, ул аннан инде шушы гамәл гыйбадәткә дәвам итә. Һәм дә инде без шушы айда Аллаһның рәхмәте белән Рамазан аенда күбрәк Коръән укылды бит инде. Кешеләр шушы Рамазан аенда күбрәк гамәл гыйбадәт кыла. Һәм дә инде без карарга тиешбез. Менә шушы Рамазан ае безгә имтихан булырга тиеш. Карарга тиешбез. Менә әгәр дә кеше бу айда күрә, мин әзрәк Коръән кылдым, Коръән укыдым икән. Менә безнең бит инде хәтем дә бар. Кемдер хәтем кыла алмады икән, ул инде үзенә максат куярга тиеш, киләчәк Рамазанда күбрәк укырга дип. Кемдер инде бәлкем 20 җүз укыгандыр, кемдер 10 җүз укыгандыр, кемдер 1 җүз генә укый алгандыр, аның максаты артырга тиеш. Инде киләчәктә тырышып, өйрәнеп, Коръән белән илемтәне ныгытып, мин инде бер шушы Коръән хәтем чыгарга дип ният куярга тиеш. Кемдер инде гомумән менә андый кешеләр дә булды бит, хәтем укыды, кемдер тыңлап кына утырды. Теге Коръән Кәрим мусхафтан инде хәтта укый да белми торган кешеләр бар. Ул кешеләргә инде хәрефләр өйрәнергә, тәҗвидне өйрәнергә, аларга инде максат куярга кирәк. Шулай ук киләчәк Рамазанда бөтен кешеләр белән бергә китапка карый, гарәпчә укый, менә шушы хәтемнәрне чыгарга тиеш. Үзе чыга алмаса инде безгә килеп, безнең белән бергә укып, хәтемне чыгарга, дуасына ирешергә. Әгәр дә инде үзе кыла ала икән, инде шушы максатны куярга тиеш, үзе Коръән укырга тиеш, хәтем чыгарга тиеш. Чөнки уку өчен инде 10 савап һәрбер хәреф өчен диелгән хәдистә, тыңлау өчен 1 савап. Менә кем шушы үзе Коръән хәтем чыга икән, укый икән, бер хәреф өчен 10 савап ала, тыңлаган өчен 1 савап ала. Әгәр дә инде ул укый да, тыңлый да, аның инде әҗер савабы тагын да артыграк була. Шуның өчен Коръәнне укырга кирәк, Коръәнне ел дәврендә өйрәнергә кирәк, чөнки менә Пәйгамбәрбез әйтә бит, Коръәнне укыгыз, Коръәнне өйрәнегез, ул кыямәт көнендә сезгә шәфаәтче булыр. Кеше Аллаһ Тәгалә, Аллаһ сакласын, шушы газабына ирештереп, дип курка икән, Коръәнне укысын, ул аңа шәфаәтче булыр, ул аны җәннәткә кертер. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә безнең гамәл гыйбадәтләребезне кабуллардан кылса иде, шушы киләчәк Рамазан айларына да ирешергә насыйп әйләсә иде, һәм дә шушы Рамазан аенда хата кимчелекләребезне гафу әйләсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Бүгенге көндә үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүче һәркемне чын ихластан тәбрик итәбез һәм беренче котлау хатына күчәбез. Экраннар каршына Динмөхәммәтова Наилә Габдуләхәт кызын чакырабыз. Язның иң матур, тирә-якка ям һәм нур, табигатькә тереклек,
яңа сулыш бирә торган вакыт та җитте. Май ае. Шушы матур чорда безнең кадерлеләрдән кадерле булган әниебез, әбиебез, тормыш иптәшем, яраткан дәвәниебез Дин Мөхәммәтова Наилә Габделәхәт кызы үзенең юбилеен 60 яшьлек бәйрәмен билгеләп үтә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап, безнең өчен бәхет син булгач. Әлеге шигырь юллары тәңгәл килеп, синең өчен атап язылган шикелле. Чөнки син барыбыз өчен дә рәхимле, мәрхәмәтле, олы йөрәкле булган кадерле кешебез, әниебез, сөеклебез. Юбилеең белән кутлап, гомер бәйрәмеңдә без сиңа иң җылы хисләребезне генә юллыйбыз. Сәламәтлектә, бәхетле булып, күңел тынычлыгы белән без якыннарыңны сөендереп, тигез тормышта озын-озак яшәргә насыйп булсын. Безгә күрсәткән мәрхәмәтең, игелегең өчен синең каршыңда рәхмәт әйтеп, башыбызны иябез. Син безнең таянычыбыз, син безнең йомшак күңелле аңлаучыбыз да, син безнең рәхимле җан җылыбыз. Гомер бәйрәмеңдә матур булып, киләчәк елларыңа куанычлар, тормышыбызга бәрәкәт һәм муллык өстәсен. Алга таба тагын да бәхетлерәк булып яшәргә насыйп булсын үзеңә. Мәрхәмәтле язлар бары тик сөенечләр генә алып килсен. Без сине яратабыз, сине хөрмәт итеп тормыш иптәшең Фирдәвес, улың Наил, кызың Алина, оныкларың Сәлим, Камил, әлбәттә инде безнең котлауларыбызга безнең дәвәниебез, синең әниең Нәүия дә кушыла. Синең бүген зур бәйрәмең, әни. Бу бәйрәмең синең бик якты. Синдә булган йөз яктысы, әни. Йөрәкләргә безнең учак якты. Туган көнең якты нуры шулай дәвамлы булып, һәр чак яктырып торсын. Бәхет, мең мәртәбә бәхет телибез. Хөрмәтле Наилә апа, шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Бәйрәм котлауы белән җыр кабул итеп алыгыз. Бүген синең туган көнең, сөенеп көтеп алган, иң якты хәтирә булып, уелып истә калган. Котлы булсын, синең гомер бәйрәмең, кабул итче теләкләрдән, гөлләмәләр бәйләнең, изге теләк барсы сиңа, тик кабул булсын гына, яшәр еллар гомерләрең, бәхеткә тулсын гына. Шатлык, саулык, сәламәтлек, гомер буе узатсын, ямгә төреп көннәреңне, асыл таңына арасын. Котлы булсын, синең гомер бәйрәмең, кабул итче теләкләрдән, гөлләмәләр бәйләнең, изге теләк барсы сиңа, тик кабул булсын гына, яшәр еллар гомерләрең, бәхеткә тулсын гына. Яшә байлык бәрәкәттә, дус якыннар яныңда, кадерле булып яшәргә
Алдагы котлавыбыз Набиев Ливгат Рәфгат улы хөрмәтенә яңгырый. Кадерле әтиебез, ихлас күңелдән сине 60 яшьлек юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Алар иксез-чиксез. Синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да булдың. Үстердең, кеше иттең. Барыбызда мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа бүген. Әтиебез, ышык булдың тормыш җилләреннән, язмыш давылыннан сакладың. Әтиләрне җирдә бик күп күрдем, синдәй әтиләрне күрмәдем. Пар канатлап бала үстерүне авыр диләр. Әйе, ышанам. Син әтием артык тугры булдың хәтта кошлардан. Әнисезлек җанны телә-телә бәгырьләрне безнең куырды. Ташламам дип кочагыңа кыстың, әле дә тоям куен җылыңны. Сызламадың, сыкырамадың әткәй, без генәме аны сизмәдек. Өстә бүтән тамак та тугыйды, синең янда нужа күрмәдек. Балаларым диеп яшәдең син, төннен көнгә ялгап тырыштың. Безнең сагыш синең кайгың булды, шатлыгыбыз синең уңышың. Бүген синең гомер агышыңның түгәрәген бәйрәм итәбез. Әле синнән элеккедәй саулык, рух ныклыгы өмет итәбез. Күңелең саф синең әткәй бәгырен, киңәшләрең безгә зур бүләк. Иминлектә үтсен гомер юлың, син әткәем безгә бик кирәк. Әти генә түгел, дәү әтидә, оныкларың юмарт бабасы, әти җаным, шулай бергә-бергә гомер буе булсын иде барасы. Рәхмәтебез сиңа чын күңелдән, әниләр дә шулай булдыра алмый. Тәрбиеңә кушкан киңәш, догаң бер кайчан да җаннан югалмый. Без сине бик яратабыз әтием, озак яшә. Иң изге теләкләр белән кызың Лилия, улың Ленар диелгән әлеге котлау хакында. Хөрмәтле Ливгат абый, без дә чын күңелдән шушы матур теләкләргә кушылабыз. Балаларыгызның, оныкларыгызның иң кадерлесе булып, тагын да озак еллар матур гомер кичерергә насыйп булсын сезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең дирәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының
Халыкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Алдагы котлавыбыз Мөхәммәд шина Миләүшә Наил кызы хөрмәтенә яңгырый. Шаулап килгән ямьле яз аенда, алмагачлар, шомыртлар шау чәчәккә күмелгән көннәрдә 1986 елның 12 маенда Наил һәм Әлфия гаиләсендә әти-әнисен сөендереп, абыйсына сеңел булып, кыз бала дөньяга мин тудым дип аваз сала. Аңа Миләүшә дип исем кушалар. Исеменә туры килеп, кыз бик матур булып үсеп җитә. Мәктәп еллары, студент вакытлары сизелми дә узып китә. Яшьлек еллары әкрен генә алга бара. Үзенең парын табып, тормыш корып, берсеннән-берсе матур бәләкәчләр алып кайтып, бүгенгесе көндә Әлмәт шәһәрендә матур гына тормыш итәләр алар. Кадерлем минем, кызым, йолдызым, сине чын күңелемнән гомер бәйрәмең, туган көнең белән, юбилеең белән тәбрик итәм. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның чиксезен телим. Якты алтаңнар, зәңгәр күкләр синең күңелеңне һәр чак яктыртып, балкытып торсын. Таң җилләренең назлысы, җан тынычлыгы, чиксез бәхетләр, эшеңдә зурдан зур уңышлар, яхшы күтәренке кәеф һәр вакыт юлдаш булсын. Сиңа Ходай ныклы сәламәтлек бирсен, кайгы хәсрәтләр урабызсын сезне. Кияү белән бергә тигезлек белән балаларны үстереп, куанычларын күрергә насыйп булсын. Мәхәббәтегез сүнмәсен, сүрелмәсен, бәхетле булыгыз. Гөл шатланып яшә, хәсрәт күрмә, тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәрәкәтле матур тормыш сиңа, кояшларга тиңе күңелнең. Кызым минем, синең туган көнгә бүләк итәм шигырь юллары. Гел шатлыктан гына узсын иде сикәлтәле тормыш юллары. Тынычлыгың булсын күңелеңдә, эшләреңдә бар да гөрләсен. Гомер буе синең йөрәгеңдә яшәү дәрте сүнми дөрләсен. Кояшлы көн телим сиңа кызым, болытларны куып таратып, яшигәле алда гомер барда, бер-берегезне чиксез яратып. Бәйрәм белән котлап, абыең Илдар гаиләсе, әниең, сеңлең Алия, тормыш иптәшең Илнур һәм барлык туганнар диелгән әлеге котлау хатында. Хөрмәтле Миләүшә ханым, әлеге теләкләргә без дә кушылабыз. Хәзер яңгыраячак җыр сезнең бәйрәмегезне тагын да ямьләндереп җибәрсен. Һәр кемгә бирелгән терлек язмыш, бар гомердә икән Ходайдан. Бала дип җан атулар, шул кадәрле икән ул кайдан. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минең сүнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кушып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минең сүнмәс өмет йолдызым. Сиңа карап мин кыланамын, ак болыттай керсез күңелең. Яманлыктан айыр яхшылыкны,
изге булсын барыр юлың синең. Күкрәгемә кышып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минең сөнмәс өмет йолдызым. Үтенеп сорыймын ялварам, балама бул язмыш мәрхәмәтле. Язмыш юлларында адаштырып, йөрәккә итмә җәрәхәтле. Күкрәгемә кышып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минең сөнмәс өмет йолдызым. Күкрәгемә кышып яратымчы, бәхетле бул балакаем кызым. Теләк күктән сорап алган, син минең сөнмәс өмет йолдызым. Теләк күктән сорап алган, син минең сөнмәс өмет йолдызым. Син минең сөнмәс өмет йолдызым. Бәхетле бул кызым йолдызым. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Мин Эльмира Шәрифуллина сезнең белән саубуллашам. Имин яшәгез. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания Color. От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, в 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нефче», драмтеатр, главпочтамт
медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.